Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 5 декабрь җомга көне Анкарада 14 сәгать. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшыруларыбызның кабатлавын Казан вакыты белән сәгать кичке 8 артыда интернет һәм иершин аша Вот Вест радио каналыннан тыңлый аласыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең географик теркәлгән эшләнмәләре программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Женевада узган Аврупа телерадио тапшырулар берлегенең 95-нче гомуми җыелышында төп тема Израильнең Евровидение җыр бәйгесендә катнашуы булды. Нәтиҗәдә бәхәс кызды, утырышны ташлап чыгучылар булды. Тавыш бирү башланганчы әгъзалар Израильнең иҗтимагый телерадио компаниясе Канның катнашуы Газидәге рәхимсез геноцид шартларында дәвам итә алачакмы шуны карады. Аврупа тапшырулар берлегенең нигез салучы әгъзаларының берсе буларак чыгыш ясаган ТРТ World Газидәге хәлнең Евровидение кыйммәтләре белән туры килмәвен бәян итте. Бу залдагы һәр кем кебек без ТРТ дөньяның күз алдында еллар буе дәвам иткән басым һәм геноцидны күрәбез дип әйтте делегация үзенең белдерүендә. Утны туктату гамәлгә кергәннән соң дистәләрчә баланың гомере өзелде һәм ярдәмнәр әле һаман Газидәгә имин рәвештә ирешелми. 270-тән артык журналист Израиль тарафыннан үтерелде. Безнең позиция ачык. Израиль иҗтимагый телерадио компаниясе Канның ярышта катнашуы урынлы түгел һәм бәйгенең кыйммәтләренә дә туры килми, шуңа күрә рөхсәт ителергә тиеш түгел. Башка илләрдә бойкот белән чыкты. Ирландиянең дәүләт телерадио компаниясе РТЭ бу позицияны яклап булай диде. Газидәге фаҗигале үлемнәр һәм даими гуманитар кризисны исәпкә алганда, әгәр Израильнең Каны ярышта калса, безнең бу чарада катнашуыбыз әхлакый яктан дөрес булмый. Израиль ягы сүз алганда ТРТ вәкилләре протест белдереп залны ташлап чыгып китте. ТРТ һәм берничә башка әгъза ачык тавыш бирүнең уздырылуына каршы чыгып, яшерен тавыш бирүне таләп итте. Америка Кушма Штатлары илбашы Дональд Трампның вәкилләре катнашында 3нче тапкыр Майамида Украина делегациясе белән очрашачак. Вашингтон сугышны бетерү планын үзгәртү белән шөгыльләнгән арада Русиягә карата кайбер икътисади чикләүләрне җиңеләйтте. Стивен Витков һәм Джаред Кушнерның Мәскәүдә Русия илбашы Владимир Путин белән очрашуыннан 2 көн үтүгә АКШ казна министрлыгы Трампның октябрьдә керткән санкцияләрнең кайбер пунктларын өлешчә туктатты. Министрлык җиткергәнчә бу туктату кимендә 29 апрельгә кадәр гамәлдә булачак һәм ул Лукойльнең Русия тышында урнашкан ягулык станцияләренә карый. Табышларның Русиягә кайтарылуын тыючы карарлар исә һаман да үз көчендә кала. 2022 елда Украинага бәреп кергәннән бирле Мәскәү җитәкчелеге АКШ һәм Авропа берлегенең күләмле санкцияләре астында. Израильнең премьер-министры Беньямин Нетаньяху үзенең хәрби сәркатибе генерал-майор Роман Гофманны чираттагы Моссад башлыгы итеп билгеләде. Моссад Израильнең чит илләрдәге операцияләр өчен җаваплы күзләү хезмәте. Төрле кандидатлар белән сөйләшүләр узганнан соң премьер-министр Беньямин Нетаньяху үзенең хәрби сәркатибен генерал-майор Роман Гофманны Израиль дәүләтенең Моссад оешмасы мөдире вазифасына билгеләргә карар кылды дип белдерде. Аның сәхифәсе Шәмбе көнне. Белдерүгә күрә Гофман хәзерге Моссад башлыгы Дэвид Барнея урынына киләчәк. Барнея үзенең 5 еллык вазифасын 2026 елның июнендә тәмамлый. Төркия авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. АКШның иминлек министры Кристи Ноем Трампның сәяхәт тыюын 30-дан артык илгә киңәйтергә уйлавын җиткерде. Кристи Ноем пәнҗешәмбе көнне белдерү ясап, Ак йорт янында барлыкка килгән һәм бер Әфганстан ватандашы карышкан кораллы һөҗүмнән соң Трамп җитәкчелегенең сәяхәт тыюын 30-дан артык илгә киңәйтергә уйлавын әйтте. Ноем Fox News-ка биргән интервьюда сонны төгәл әйтмим, ләкин 30-дан артык ил бар. Илбашы бу илләрне бәйләвен дәвам итә дип, тотрыклы хөкүмәтләре булмаган илләрдән килүчеләргә керү рөхсәтен бирмәү зарурлыгын җиткерде.
Ноемның бу сүзләре атна башында ясаган көчле белдерүенең дәвамы булып тора. Ул алдагы белдерүендә илебезне кеше үтерүчеләр, йөк булып торучылар һәм дәвамлы өстенлек эзләүчеләр белән тутыручы һәр мәлгун илгә тулы сәяхәт тыюны тәкъдим итте. Чикләүләрне киңәйтү инициативалары Трамп 28 ноябрь көнне 3-нче дөнья илләреннән миграцияны туктату кисәтүен ясаганнан соң башкарылды. Дональд Трамп исә белдерүен 26 ноябрьдә Ак йорт янындагы кораллы һөҗүмдә милли сакчының үлүеннән һәм икенче сакчының яралануыннан соң ясады. АКШ 2021 елда Кабулны эвакуацияләгәндә Америкага кергән һәм апрельдә сыйну алган 29 яшьлек бер Әфганистан ватандашы булган шөбһәле кеше АКШ матбугатына күрә, моннан алда ЦРУ белән беррәттән Америка хөкүмәте агентлыгы белән эш башкарды. Һөҗүмнән соң Әфганистанга бирелүче визалар һәм сыену рөхсәтләре шундук туктады. Вьетнамда су басулар һәм дистәләгән җир шуы барлыкка килде. Илнең тирә-як мохитны саклау министрлыгына күрә, быел барлыкка килгән табигый афәтләр Вьетнамда 400дән артык кешенең гомерен өзде яисә югалуына китерде. 3 миллиард 600 миллион доллардан артык зыян салынды. Рәсми затлар агымдагы елны ил тарихындагы гадәттән тыш табигый афәтләр елы дип атады. Дәүләт медиасында җомга көнне урын алган хәбәрләргә күрә, Вьетнамда көчле явым-төшем сәбәпче булган су басуда кимендә 2 кеше үлде, уннан артык җир шуы чыкты. Вьетнам үзәгенең көньягында атналар буе яуган яңгырлар нәтиҗәсендә популяр яр буе туризм үзәкләрендә 100 меңләгән өйне су басты. Таулы урыннарда үлемгә китергән җир шуылары күрелде. Voice of Vietnam хәбәр агентлыгы белдергәнчә, пәнҗешәмбе көнне Ламдонг провинциясендә меңләгән өй су астында калды. Бу провинциядә 16 җир шуы күзәтелгән, юллар һәм күперләр зыян күргән, йөзләгән өй эвакуацияләнгән. Тирә-як мохитны саклау министрлыгының метеорология һәм гидрология департаменты башлыгы урынбасары да җомга көнне белдерү ясап, 2025 ел тарихтагы иң гадәттән тыш табигый афәтләр елы булды диде. Тирә-як мохитны саклау министрлыгына күрә, быел Вьетнамда 15 тайфун һәм 6 тропик депрессия белән беррәттән барлыгы 21 гарасат чыкты. Бу 1961 елда теркәү башланганнан бирле иң югары сан. Вьетнам дөньяның иң актив тропикаль циклон төбәкләреннән берсендә урнашкан. Тирә-як мохитны саклау министрлыгы әле бер елда да 20 елга да бер юлы гадәттән тыш су басулар күрелмәгән иде, диде. Фәлестин гарәп дәүләтләре кубогында А төркемендә Тунис белән уйнап 2-2 исәбе белән бәрабәргә калды. Нәтиҗәдә төркемнең лидеры булды. Бу команданың турнирда көчле башлангычларын дәвам иттерүче зур кире кайтуы иде. Төньяк Африка командасының кризисы тагын да тирәнәйде. Очрашу төркемнең язмышын билгеләүче матчлардан берсе дип күзәтелгән булса да, ул икесе ике төрле командалар арасында үсешне күрсәтте. Фәлестин кабат каршылык һәм көндәшлек көчен күрсәтте. Ул хәзер төркемнең иң зәгыйфь командасы түгел. Тунис исә өстенлеген саклап кала алмады һәм формасы начараюы мәсьәләсе белән бәйле сораулар артты. Команда алдынгы булуына карамастан матчны үз контролендә тотуда авырсына башлады. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Исәмсез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген без глобаль климат сәясәтенең иң мөһим платформаларыннан берсе булган КАП җыелышлары һәм Төркиянең 2026 КАП-31 намзәтлеге турында сүз алып барабыз. Бу тема һәм экология, һәм дә дипломатия җәһәтеннән бик зур әһәмияткә ия. Иң элек күп нәрсәдер, аны ачыклап сөйлик. Берләшкән Милләтләр Оешмасының климат үзгәрешләре кыса килешүе нигезендә оештырылган тарафлар конференциясе. Ягъни күп, якынча 190 ил хөкүмәтенең климат мәсьәләсендәге алгарышларны күздән кичергән, кагыйдәләрне билгеләгән һәм финанслау сөйләшүләре үткәрелгән бер еллык дипломатик югары дәрәҗәле очрашу. Күп рәислеге ничек сайланасың? Бу система региональ рәвештә ротация нигезендә эшли һәм күрсәтмәлелеккә түгел, лидерлык сәләтенә нигезләнә. Рәис булган ил якынча 190 илне бер өстәлдә тоту һәм нәтиҗә алу өчен юл күрсәтүче вазифасын үз өстенә ала. Хәзер инде төп темабызга күчик.
2026 COP31-ni qabul etу yarышы дипломатик көрәшкә әйләнгән вазгыятта. Гадәтти чираттагы рәис алмашуы булырга тиешле барыш башлык хокуклары мәсьәләсенә әйләнеп, компетентлык урынына хокукларны таләп итүне алга планга кую рискын йөртә. 2026 ел өчен кабул итү вакыйгы Көнбатыш Авропа һәм башка дәүләтләр төркеменә, ягъни ВОКка күчә. Бу нисбәттән ике намзәт ил алгы планга чыга: Австралия һәм Төркия. Берләшкән Милләтләр Оешмасы климат сәркатиплеге ике илне шушы шешелмәүчәнлекне хәл итәргә чакырды. Чөнки килешүгә ирешелмәгән чиракта КОП автоматик буларак Бонда узачак һәм бу вазгыят гомум буларак теләнмәгән нәтиҗә буларак бәяләнә. Австралиянең үзен Тын океаны КОП буларак бретнаштыру тырышлыгы игътибарны җәлеп итә. Австралиядагы карар кабул итүчеләр башлыкка де-факто дәгъва белдереп, Анкараны үз кандидатурасын кире алырга мәҗбүр итеп, компромисс кагыйдәләрен киртә буларак күрсәтә. Анкара өчен бу хәл үзе белән гаделсезлек хисе алып килә. Намзәтлеген COP27 үткәрелгән чакта ук игълан иткән Төркия COP31 кандидатурасын алга киткән һәм үсеп килүче илләр арасында күпер ролен үз өстенә алуга нигезли. Төркиянең шушы намзәтлеге буш дәгъвакны түгел. Географик торышына һәм сәяси позициясына басма ясаучы Төркия климат, икътисади курылышы һәм стратегик урнашу җәһәтеннән төрлелеккә нигезләнгән җыелыш мөмкинлеген тәкъдим итүен белдерә. 2025 елның июль айы башында гамәлгә кергән климат кануны Төркиянең климат эшчәнлеге өчен тәүге киң кырлы канун кысасын булдырды. Илбашы Эрдоган бу канунның әһәмиятен җәмәгатьчелеккә җиткереп, климат сәясәтенең илнең тагын да киң сәяси стратегиясе эчендә урын алуын белдерде. Шулай ук курылыш көч-куәте, институциональ мөмкинлекләр дә ныгытылды. Мөхитне саклау, шәһәр төзелеше һәм климат үзгәрешләре министрлыгы киңәйтелде һәм бу эшчәнлекне алып бару өчен махсус климат үзгәрешләре мөдирлеге төзелде. Климат гамәле дип йөртелгән бу тырышулар җыелмасында ирешелгән алгарышны исәпкә алып, Төркия уңышлы КОП лидерлыгы өчен ваз кичелмәс булган иң югары дәрәҗәдә саммит дипломатиясе тәҗрибәсе кебек өстәмә һәм бер тигез мөһим кыйммәт тәкъдим итә. Бу урында саммит дипломатиясе турында әйтеп узарга кирәк. Югары дәрәҗәле очрашулар карар кабул итүчеләрне бергә җыеп, килешмәүчәнлекләрне хәл итү, көн тәртибен билгеләү һәм дискурслар булдыру кебек дипломатиянең төп функцияләрен үтәүче кыйммәтле платформалар булып тора. Анкара соңгы елларда төрле катлаулы сөйләшүләрне әйтеп барды. Русия-Украина сөйләшүләрен кабул итүдән әсир алмашуларны җиңеләйтүгә һәм Анкара барышы кысаларында Эфиопия белән Сомалия арасында тарихи тынычлык килешүне ардашчылык итүгә кадәр. Бу тырышулар Төркиянең башка илләрнең ясый алмаган адым буларак элемтә каналларын ачык тоту мәсьәләсендә уңышлы булуын күрсәтә. 2022 елдагы Кара диңгез ашлык инициативасында да бу сәләтне күрдек. Төркия Украина ашлык экспортын ышаныч астына алу һәм глобаль азык-төлек кризисын булдырмау өчен ардашчылык итте. Анталия дипломатия форумы кебек күп яклы диалогка юнәлгән платформалар региональ иминлек һәм нормальләштерүгә кагылышлы югары дәрәҗәле сөйләшүләргә мәйдан тәэмин итеп бу рольне ныгыта. Алга таба карап әйтсәк, Төркиянең 2026 НАТО саммитын Анкарада кабул итү планы илнең стратегик өстенлегенә басым ясый. Көнчыгыш белән Көнбатыш арасында күпер вазифасын башкаручы Төркия төрле актерларны бергә җыю мәсьәләсендә даими буларак кирәкле саммит сәләтен күрсәтә. Бу да КОП рәислеге зарур кылган үзенчәлекләрне тулысынча чагылдыра. КОПлар иминлек саммитларыннан тагын да әзрәк җитди дигән фикердән баш тартырга кирәк. КОПлар моннан ары глобаль сәясәттәге иң зур даими җыелышлар арасында урын ала.
Климат проблемасы бер тапкырда хәл ителә алынмаганы өчен, күпләр гамәлләрне, эшчәнлекне күзәтү, җаваплылыкны тәэмин итү һәм тырышлыкларны күренерлек итү механизмнары буларак функция башкара. Күпләр бер тапкырлык килешү эшчәнлеге түгел. Гаделлек биредә үзәк роль уйный. Процессуаль гаделлек нәтиҗәлелекне һәм легитимлыкны тәэмин итә. Дистрибуцион гаделлек кемнең нинди йөкне күтәрәчәге һәм кемнең ярдәм алачагы турында сөйләшүләр алып баруны таләп итә. Кабул итүче ил бүлүне үзеңне билгеләми, фикер алышуларны җаваплылык һәм хезмәттәшлек ачык һәм гадел билгеләнгән конкрет кысаларга юнәлтә ала. Нәкъ менә монда процедура гаделлеккә кирәк. Һәр актер үзен күренгән һәм җитди кабул ителгән кебек хис итсен өчен көчле һәм кечкенә уенчыларның ышанычлы һәм киң катнашуын тәэмин итү. Төркия җитәкләячәк күп гамәлгә, киң куллашулыкка һәм төбәкләр арасында күпер төзүгә басма ясаячак. Конференцияны кемнең кабул итүе мәсьәләсендә килешүгә ирешелә алынмау күпнең дәрәҗәсенә зыян китерәчәк һәм мобилизация көчен киметәчәк. Төркия күп 26 намзәтлеген Бөек Британия файдасына кире алган иде. Хәзер күп 31 ярышы бу вакыйганың кабатлану рискына ия. Бер кандидат хукуклы варис дип күренсә, икенче намзәт баш тартырга мәҗбүр ителә. Экология кризисы булайды. Бик күп дәүләтнең көн тәртибендә. Хәзер мөһим булганы йөкләмәләрнең ничек үтәлүе, җаваплылыкның ничек тәэмин ителүе һәм йөкләрнең гадел рәвештә ничек бүленүе. Конференциянең ниятен күрсәтүче фактор үткәрү урыны һәм кабул итүче ил булачак. Төркия конкрет эшли алырлык шешелешләр һәм бергәләп гамәлгә ашу эзләвен күрсәтәчәк. Фақат COP31-ның 2026 ел азагында планлаштырылганын исәпкә алганда, вакыт азая һәм саммитның абруен саклап калу өчен моннан ары килешүгә ирешелүе зарур. Төп мәсьәлә барышны ышанычлы рәвештә җитәкли алачак, төрле тавышларны шушы процесска җәлеп итә алачак һәм сөйләшүләрне үтәлә алыначак нәтиҗәләргә юнәлтә ала торган лидерның кем булуы. Бу мәсьәләдә Төркия үзен әзерләнгән һәм балансланган намзәт итеп тәкъдим итә. Мөхтәрәм тамашачылар, климат үзгәрешләре мәсьәләсендә кабул ителәчәк карарлар барыбызның да киләчәгенә тәэсир итә. COP31-не кабул итү мәсьәләсе бары тик престиж дәрәҗә мәсьәләсе генә түгел. Бер үк вакытта глобаль климат эшчәнлегенең нәтиҗәлелеге өчен мөһим карар. Төркиянең дипломатия тәҗрибәсе һәм күпер роле бу мәсьәләдә мөһим өстенлек тәэмин итә ала. Алдыбыздагы айларда бу дипломатик ярышның ничек төгәлләнәчәген күрәчәкбез. Язмабызның киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән имин булыгыз. Төркия авазы радиосы бөтен дөньяга яңгырый. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Ярчан, интернет һәм кесә телефоннарының TRT Динне кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2-дә 19 метрлык кыска толкынның 15360 кГц эшлегендә. Төрксат 3 һәм Төрксат 4 ярышны белән 3 тапкыр www.trtdinne.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3 һәм Төрксат 4 ярышлары белән
w.trtdinna.com internet adresi oşa hem kısa telefonlarının TRT Dinne koşumtası oşa. Вот West Radio kanalından tağınılansız. Toşlarımız turunda uy fikirlerigiz hem kengeş taqdimlerigizni kıtıp qalabız. Mahtaram şara bizning adres latin harflari bilen PK 33 Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06 443. Elektronik poçta adresimiz tatar_trt.net.tr. Elega biz sizin bilen sog'lashamiz efirda kelasi o'sha kadar.